Илайлет районунун Сегене кетип барабыз. Егиттер курайсы егиттер айткандар, шунда быйыл курай уңган деп шуга мен ышанам, шу урунда курай өткөн урунда табырбыз деп. Мына быйыл егиттер көп курайсылар ягалар айталар, ямгырдар жакшы болгас, Башкортостанда курай көп деп. Быйыл курай уңган. Әлеге вакытта үлән курайдарды кайсы ниндейдир сараларда яшарак курайдар. Үлән курай менен сыгырга һәм шахсан үземә килгәндә ниндейдир сит регионда бәлки ситидә уганда сыгыш яһаганда мин үлән курайда алып барырга тырышам. Оны толды дип әйтеп булмай үлән курайда. Уйнайбыз, яябыз, кайсы бер сәхнәләр эшләп торып уйнап йөрәбез. Шуга мин уйлыйм, популярлыгын югалтмагандыр дип. Безнең халык йөртләренә йиткән йөрү юк. Халыкның агзары, ул анда моң, анда диапазон, әлбәттә халык йөры иң тәүдә. Үлән йөрсе дип һанаган йөрсе, улның репертуарында мутлак халык йырлары булырга тиеш. Чөнки халык йөрү ул безнең элекке замандагы килгән моңыбыз һәм халык йырларында кешенең йөрсенең тавышы бармы, юкмы икәнне күренә һәм беленә. Бүгенге көндә халык йырының урыны ул зур булырга тиеш. Кызганыска каршы, менә бит концертлар менә күп йөрибез. Безнең кайда гына булмады, ниндәге районнарда сыгыш яһамайбыз. Кызганыска каршы өстөнлүк халык йырларына кайда бирмәйдәр. Беренчедән, икенчедән халык йырларын бик тыңламыйлар. Яшьләр менә гомумән белмәй. Якынрак барып карабыз. Бәлки курай түгелдер. Арияны, романсты дегене менә любой академический юнәлеш буенча барган кеше йырлай ала. Халык йыры кемдер йырлай ала, кемдер йырлай алмай. Кинаны менә табигатьтән иңе халык йырларга һәлакын булса, кинаны уйламай. Бу курай түгел. Мен бит шул йырга үземнең ниндәйдер истәлегемне, үземнең юнәлешемне индиргә тиешмен. Шулай бит. Менә таш турыга менеп карар инем, борылып аккан акмарга, борылып аккан акмарга. Мен буны примерга гына келтирәм. Минем атайым Аваскер йырсы, ул баянан тутырды, өйдә баянда уйнап, халык йырларын йырлап отырыр. Дөресен әйткәндә, минем атайым күнен-төнен йырлагас, мин башка кешене тыңламам. Әлеге вакытта эстрада йырлап та, мин үзем бирәм өстенлек билгене халык йырлары. Сәнгать институтына укырга килдем дә, академияна, мин Мәшәгәлемнән Муртазина классына элеп киттем. Мені бір ел академический йырлар буенча алып бардылар. Онан инде мин Мәшәгәлемнән утырып келеп, Мәшәгәлемнән мөмкинчелек булыр микән? Халык йылда йырлары юнәлеше буенча барырга тигәнем. Ул башта әдерек кенә мөмкинле. Онан инде мин сәнгать институтының академияһын халык йырлары буенча биттем. Мына бер курай ултыра. Әлеге вакытта сәнгать институтында халык йырлары буенча юнәлеш менән барган йырсалар кылганска каршы әйт. Кызык, юан гына аваз бер кыркып утырып киткән сымак. Юк, үзе шулай үткән. Кыркып курай эшләп була ул? Бәлки без озынрактарда эзләйбез бу торыкта. Мин әйтер идем, һәрбер халык йырларында, башкорт халык йырларында, бигрәк тә озын көйләрендә ниндәйдер менә илаһи көстең коды язылган. Ошо дөньяга сектор менән барып бәйләнәһең дә, ана шуннан көс ала башлайһың. Мин менә шулай итеп тоям. Озын көйләрдә халык йырларын. Юан баха булмаган әреккә. Шәхсән миңа килгәндә мин бундайларга тимәйм. Атайым, әсәйем бик музыкаль булдылар бит инде. Атайым курайсы, әсәйем матур итеп йырлай, инде борынгы көйләрдә. Өләсәйдәрем дә минем матур итеп йырлайдар. Гомумән музыкаль гаиләләр туып үскән инде. Мин халык йырларын да ишеттем.
Юргәктән башлап Курай моңдарында ишеттем. Ата-әсәйләр уйнанылар, йырланылар бит. Өләсәйемдәр, олатаемдар, бөтәһеләр, агайдар, апайдар, бөтәһеләр йырсылар, музыканттар баянда, гармунда, Курайда уйнап. Бәлки сақта дәрс әзерләгәндә дә беренче, икенче, өченче классларда мин аптырай торган. Апайымдар, бөтен апайым аптырай торган. Ул современный эстрадный йырдар тыңлай торган. Мин кассета аптырып алам да, башка халыклардан, шул башка халыклардан куям да, дәрес эшләйм. Башка халыкларын шунда тыңлай торган. Бөденский сәнгать училищесінде музей классы бар. Гата Сөлейменов исемендәге класс. Элек булай аптырап тормаганнар, әзрәк кыйшрак була. Тапкандар. Бары табышты карак. Конкурстар эшләргә кирәк. Өйрәтер кирәк. Уровеньнәй була бит инде. Сибайда халык йырларын табып теге игерәк йырланып торган. Конкурс кына, монда ул конкурстан итеп кенә яшьләргә өйрәтеп булмай артыр. Аларда бәләкәйдән укытыр кирәк. Менә кемдең менә тавышы бара икән, кем халык йырлай ала, аларда бәләкәйдән тыңлатып, өйрәтеп, бәләкәйдән шулай үстерә кирәк. Эзләнә белмәйдер. Безнең йырлар күп бит ул. Бер ишеткән, берничә йыр йөрий, шуны кабатлап, һәрбере кабатлай да йырлый, кабатлай да йырлый. Ә бит безнең йырлар күп. Халык йырына һөйүде бәләкәйдән. Укытканнар гына академия, училищелы халык йырларын өйрәтеп, шундай укытсылар да кирәк. Атма яшьләр сыга халык йырлар йырлай белмәй бит инде күптәре заман сага йөрәннәр. Я йырлагылар килмәй. Шулай һөю уятып, нинди матур көйләр белән опера һәмәк йырлар үзендә ниткәндә итальянс ариялар күп. Шуга зур игътибар биреп, шул әйтәм конкурсларда эшләп, балаларга ла, зурларга ла ныграк күбрәк может бүләктәр менән дә күбрәк нитер кирәктер. Дәртләндерергә. Курайда кырыктык та һәм өстендәге сәскән шунда кыркып калдырып китәргә тырышабыз. Курайда кыркып, өстендә кыркып нимә калдырып китәр. Кемдер ошай дип кына. Орлыктарын калдырып китә. Ана һәйбәт курай кыркып алырга була. Һәр бер халык йырын алһаңда, аны моны кемдер сыгаргандыр, ис китмәле бит. Йырлаһаң, ул һүзләре, ул көйе. Һәр һүзе тарих, һәр тарих бит. Һәр бер хакланып калган, инде нисә баваттан баватка күсеп килеп хакланып калган йырдар. Ярай моны безнең үткән баваттарда язып алып калдырган агайдарга зур рәхмәт инде. Моны хаклап алып, яздырып, ноталарга алгандар, китаптар күп бит инде, язмалар. Агымлыгы һәйбәт. Яхагылар. Мәләкәй әдрәк шул ямгырдар. Елгә карата. Кынакта шайган буны кыркырга була. Курай ул безнең битендә борындан хәрби хезмәттә лә ирдәребездә теге узата барган безнең милли инструментыбыз. Һәм дә инде Курай уйнап, йырлаһаң, ул икенче хис тойгылар. Курай уйнаган кешенең, ярсы кешенең таныла минем уйымса одон. Һәм дә инде ул теге дөрес шулай тавыш кую төн юлдарын дөрес куллану йыр халәтендә минем уйымса Курай зур роль уйный. Ни тиклем төптән кыркырып алырга була, шуннан кыркып алабыз. Ана таланттарга бай диләр бит инде. Матур йөрдә, таулы, урманлы, чишмә һавын, сылтырап аккан чишмә һавын эсеп, теге йырламаенса мөмкин түгелдер дип уйлыйм. Бисән вакытлар йетте һинән атка һабайлап менеп алып, кырга китеп, шунда кыскырып халык йырларын йырлай торган. Мин бик матур урында дөньяга килгәнмен. Буга мин Ходайыма рәхмәтлемен. Әбиәл районы Бурангыл авылы, тауҙарға бай, урмандарга бай, шундай матур урын, табиғат косагы. Унда булган кеше генә уның матурлыгын аңлайдыр. Мөмкинселегегеҙ булһа барып күреп ҡайтығыҙ.
Біздің Янсыр аяқтары бик матур бит инде. Табиғаты, ул таулары, ул урмандары, ул матур елгалары, бәлки бана ошо табиғат һәм ундагы яшәгән ихлас халык шундай тәэсират яһагандыр дип уйлайм. Минең илһам сыганагым ул минең туган ягым, минең тугандарым, авылдаштарым. Бөргәнгә гашык булмаган, табигатына гашык булмаган кешеләр юк. Барып ял итәргә һәрберсе тырыша бит инде. Әлбәттә бит табигать шулкадәр искиткес матур, яшеллек, урман, кая, таулар, Агыйдел елгасы. Ошо без минең иптәшем әйтә бит инде, әбиәлидеке. Бөргәндән кәләш алган улар шул бөргәнгә кайтабыз дип торалар. Бәлки шул үзе табигатына тарталар. Әлбәттә һәр кемгә үзенең яшәгән ере, менә ошо тауган ерендә кайтып бушка әйтмәйләр бит инде. Дәрт алаһың, көз алаһың. Бәлки ул шунда атлап үскәндә шуның һавын исеп, шуның һаваһын булаганга менә бик кыен, авыр вакытларга кайтып килсәң, күңелләр күтәрелеп, бөтенләй икенче кеше булып киләһең авылга. Бәлки анда бит авылда тын алуыла, тындар иркенәйеп китә, бында мактар гына булмай, иркенәйеп китә тындар. Курайсылар да, олардан да ишеткәнем бар, һорашып нитеп йөргәндә, курайсылар да әйтәләр. Ул айрым бер сихри дөнья, илаһи көс кодын һалган дөнья дип инде. Шуңа күрә ул менә әйтәләр бит менә, мәсәлән, академик йырсылар, опера йырсылары классика дип. Безнең башкорт халкы өчен одын көйләр ул классик. Байып күргәндәрдә алайык та. Халыксан эстрада йырлары минең күңелемә нык якын. Халыксан. Унда булган теге Наваль баягы йырлаган йырлары мин үземнең репертуарыма алдым. Анда бит ул гармон дигән яран. Гармоныңда. Ошо халык белән халыксан йырга үзенең шулай халыксанлык итеп халыгы халыкка yetişkine бар бит. Үзеңә дә шул күңелгә рәхәт. Шулай яшьләргә күрһәтеп, инде безнең батыр, горур халкыбыз дип, шулай дәвам итсеннәр, улар да горурланып үссеннәр, безнең йырларны, моңнарны тыңлап, рухланып. Шунда гына безнең халкыбыз яшәйсәк һәм яшнәйсәк. Сүзгөһөн җыелган курайлар әзер киһәңдә була. Уны алып кайтып, тагын бердә киптереп йөрергә кирәкмәй. Тигеп тутам һәм теге балаларга, егетләргә, яңа университетка еңелрәк аңлатыр өчен анда әйтемләр бар үзенең. Курайга өндәшән бит инде, курай. Әү, әгәр үстән урманда кем тапты курайсы, ни өчен унарга кигеп тутам. Para. Тауышсаға болай. Тишек деп әйтмейді, ойым деп әйтеді, бұл бек мөһим мәғлүмат. Чөнки курайсыларга курайда нисә тишек дисәң, ул шаңкырамай. Чөнки курайда тишектер юк, курайда уйымдар гына мәсәл эшләгән. Шулай итеп, тагын да үзебезнең шул кулыбызды куллана алабыз инде, кулыбызды, бармактарыбызды. Беренче уемды хынаганда без 4 бармак үлсәм алабыз да. Сәтәкәй бармактан башлап ашнан булды бит инде. Һәм беренче уемды шуннан эшләйбез. Ипләп кенә бер якка, икенче якка ихтибарлыгына булыр керек, чөнки кандырып ебәрү ихтимал. Һәм әлбәттә үткәргән абсурд инде.
Қалған ойымды 4 бармақ қалмай, келесі ойымды 3 бармақ ғана еді, 3 бармақта қалды. Анау кеткен 3 бармақ болды. Табиғаттан берілген хәлет. Бір йырсылар көп, әмма мұңлы йырсылар бит аз. Мұң ол Құдай берген хәлет. Ол бик керектерге берілер дип уйлыйм. Чөнки әйтәм бит, күп ул йырлаган кешеләр, әмма ләкин мұңлы, менә үзеңне үтеп, ул мұңлы гына кеше шул тиклем итеп апарып еткерәләр, аны һин сарахдан илап утыраһың, һинең яшьләрең түгелә. Her tavuştan nedir özünselikli bir tembra bola, ул bana profesyonel yaktan tembr mong bolayını başkutsa hem ana şul qabatlanmaz mong her yersila ol özünselikli. Benim üçün mong ol kişinin eski turuşu, eski halette hem oşu yırdardı özünden көңелең аша үткәреп, oşu özünden булган теге истә булган бөтә кисерешләреңне кешегә күрһәтә белү, шуны җиткерә белү ул үзе моң. Бүгенге көндәге эстрадага бигрәк тә кагыла моң. Милли моң, миллилекте без югатырга тиештебез, үзебезнең этна, безнең моңыбызны югатырга тиеш түгелбез. Шул теге ситил эстраданың шаукымына ияреп, өзебезнең миллилекте югатырга тиеш түгелбез. Милли моңыбызны. Кешеләр моң була, булмаһа, булмай бит инде. Тавышында. Мин аттамайм. Күңелдән халкыбызның төпкеленән дә мәскилә бит инде. Кем рухлы, үзебезнең башкорт халкының. Мана нык көчле халык бит ул башкорт халкы. Нык көчле. Һәм йырдарлы, нык матур. Әгәр дә һин йырды белһәң, нимә турында күңелеңдән ысын сыгамы, ысын сыкмаймы? Әлбиттә, күңелеңдән ысын сыкһа, ул моңлы булса. Әгәр дә ул йырды белмәй, былай гына нотанан гына карап йырлаһаң, ул моң түгелдер түгел. Моң булһа була, кешеләр булмаһа булмайдыр дип мин әйткем килә. Йөрәгең менән тоеп, эстән кисерешеп, эстән барлык шул уй хисләреңне кисереп, йөрәгеңне шау үткәреп сыгарып йырлаһаң, шул моң була. Гомумән түңгәүрләр генә Хорайда университеты. Иң беренчеләрдән бул. Шуннан соң икенче ыруларга күскән был осталык Хорайда университеты. Шуннан соң улар гомумән йыелып, теге ниндәйдер закон тип карарлар кабул иткәннәр. Буны мәсәлән, әгәр Хорайсы тарихты белмәһә, ул Хорайда университеты тиеш түгел дигән мәгълүмат бар. Хорайсылар союзының кодексы бар. Анда кодексты шул кабул иткәннәр һәм шул кодекс буенча Хорайсылар яшәргә тырышалар. Монда теге гомумән башкорт сәнгате, гомумән башкорт халкының ниндәйдер байлыктарын якларга, хакларга, һәр вакыт теге үзеңне яхшы яктан күрәтергә, ситякта йөрәһәң, Хорайсы исеменә һәм башкорт исеменә ниндәйдер тап төшермәскә өйрәттеләр. Шуңа минем өчен ниндәйдер кумирлар дип әйтәм.